Безнең кадерле туганыбыз Мөхәммәтшина Рәйсә Миннебай һәм Миңнегөл Миңнекаевларның гаиләсендә 4нче балалары булып диеп бар дөньяны яңгыратып, кояштай нурларын балкытып, җырлап 5 январь көнне туды. Бу якты оҗмахтай рәхәт җир йөзендә, ярату хисләрендә. Рәйсәгә туган көн бүләге Салих апайыңнан. Яңа ел башында тугансың. Син яңа ел бүләге. Балаларга кадерләни, Рафилнең нык терәге. Кызлар кебек безнең Рәйсә 3 киленгә кайнана, оныкларга дәү әни ул. Рафил кояшым дия аңа. Кояш ансамблен җитәклисең, Миннебай кызы Рәйсә. Кояш нуры чылгап ала, сәхнәгә син күренсәң. Шишмә шелтерәве кебек синең моңлы тавышың, җитез, чибәр, тырыш та син, шуңа уңа бар эшең. Ил буенча конкурсларда сез чыгышлар ясыйсыз, алдынгы урыннар алып, зур җиңүләр яулыйсыз. Әти-әни туганнарга ярдәмең синең бик күп, төрле җаваплы эшләрдә эшлисең син яшьтән үк. Исемеңнең дә җисеме бар, әниең Мингөл, әтиең Минбай, сиңа Раиса дип кушканнар, җәннәттә яшәсен диеп шулай. Яшә шулай биеп, җырлап, алдагы гомерләрең дә булсын бәхет шатлыкта. Мин авылга кайткан көннән булдыгыз миңа нык терәк, туганлык җепләре үзми яшибез без бергәләп. 2025 ел Салих апай. Тормыш иптәше Рафил, рәхмәт. Котлыйбыз инде. Рәйсәне чын күңелдән, шушы туган көне белән исәнлек, саулык бергә озак итеп яшәргә, матур итеп яшәргә инде тигезлектә, татулыкта, внуклар белән, балалар белән. Шундый нидә инде исәнлек, саулык самый главный. Җинес исеменнән чын күңелдән котлыйбыз туган көне белән. Камил абый сыннан да аннарын инде. Камил абый белән мин Сарапайдан, Лилиядән инде. Артур Никәш булганда Артур. Не котлау сүзләрендә Рәйсә безнең барлык туганнарны тоташтыручы бер кеше инде бездән монда. Рәйсә сеңнем сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Синең гаиләңдә тынычлык, бердәмлек, матурлык булсын, бер-берегезне ихтирам, хөрмәт итеп, озын гомер белән яшәргә насыйп булсын. Безнең шулай инде теге. Бер-беребез белән яхшы мөнәсәбәттә булып, алар үзләре белән, бер-берсе белән оныклары, оныкчыкларын тәрбияләп, тәфсикле тәрбияләп үстереп, олаймыш көннән дә аларның игелекләрен күрергә насыйп булсын инде Сөнбикәшкә. Менә шундый теләкләр. Ярар, рәхмәт бик зур Камил абый, хәерле кичләр сезгә. Кадерле туганыбыз Рафик Миннекаевның котлавын кызы Дания язып җибәрде. Мөхәммәтшина Миннекаева Рәйсә Миннебай кызына туган көн котлавы. Гыйнвар аеның карлы табигать, аклык, паклыкка күмелгән көнендә дөньяга килгән туганчыл, киң күңелле, ачык йөзле Рәйсә апайыбызны гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Бүгенге көндә Рафил җизни белән уллары, киленнәре, оныклары җылысын тоеп, аларның уңышларына сөенеп гомер итәләр. Рәйсә апай җитәкчелегендәге Кояш татар фольклор ансамбле кышкы көннәребезне нурлары белән яктырта, җаннарыбызны җылыта. Аңа Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелүе коллективының алдынгылар рәтендә милләтебезнең гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап, киләчәк буынга тапшыруга өлеш кертүенең бер дәлиле булып тора. Олы уллары Ирекнең атказанган икътисадчы булуында мөгаллимнәрнең һәм һич шиксез әти-әнисенең дә хезмәте зурлыгына иманыбыз камил. Ныкрат аланы Сабантуе бәйрәмен һәр елны зурлап, барлык туганнарны мул сый, нигъмәте зур өстәл артына җыеп уздыра ул. Киләчәктә дә якты көннәргә сөенеп, кардай ак бәхетләргә күмелеп, сәламәт булып, тигез, мул, тыныч, бәрәкәтле тормышта яшәргә язсын дигән теләктә калабыз. Миннекаевлар, Сагировлар, Аджиевлар гаиләләре. Могҗизалар тудыручы, бар кешегә шатлык өләшүче, һәр вакытта иң беренчеләрдән булып ярдәм кулын бирүче, өлгүрләрнең өлгүре, җитезләрнең җитезе, кояш кебек җылытучы,
ай кебек яктыртучы, йолдызларның иң матур булып балкучысы, барлык кешеләрне, гаиләсен, балаларын, оныкларын, үзен, туганнарын яратып, шушы матур, рәхәт тормышның кадерен белеп яшәүче сеңлебез Рәйсәне туган көне белән котлыйбыз. Барлык хыялларың тормышка ашсын. Син безнең җирдә яшәүче якты йолдызыбыз. Фәхретдиновлар гаиләсе исеменнән апаең Рәзилә котлый. Гомерең мәңгелек узын булсын. Тормышың гел мул булсын. Гаиләңдә тынычлык һәм шатлыклар гына булсын. Без сине бик яратабыз. Булдыны. Рәхмәт бик зур Рәзилә апай, бик әйбәт булган. Хай, рәхмәт инденем. Позитивный гына сүзләр анда булды. Рәхмәт бик зур. Рәхмәтенем. Син мактагач була инде. Безнең сестричка Рәйсә 5ле саны көнне туды. 5леләргә генә укый ул. Бар яктан да уңган, булган, булдыручы, тырышлыгы белән булдыра алучы, ярдәмчел кеше ул. Барыбызга да төпле, акыллы киңәшләрен бирә. Бу киңәшләр дөреслеккә алып баралар, тормышны шатландырып. Гел шатланып яши белә безнең сестричка. Күңел хисләре саф, чиста, нурлы йөзе, үзе гүзәл. Авылыбызның иң чибәр кызы данын алып, бу дан сестричка Рәйсә сылу кыз баланың мәңгелек даны, тормыш бүләге үзе белән яши. Син гел шулай матур диләреңә. Мин дә кушылам бу сүзләргә. Сестричкабыз матурлыкның үзенә генә хас төсләренә, хисләренә ия. Тирә-якны да үзенең тормышы, яшәү рәвеше, үзе оештырган татар җыры Кояш ансамбле коллективы белән матурлыкны, яхшылыкны, яктылыкны күрсәтә, бүләк итә. Туганнарга туганчылыкның үзәгендә яшәп, гел һәр вакытта тота, хәрәкәткә китереп, движущая сила булып, туктап, утырып, ятып торсаң, әйдә, булайрак эшлә диеп, үзенең хисләре белән, матди ярдәмнәре, файдалы, шифалы күчтәнәчләрен биреп, булышып, уятып, ярдәм кулын сузып, җитәкләп, тормышның мәгънәсен аңлатып, күрсәтеп, аякка бастыра. Безнең бик тырыш, ярдәмчел сестричкабыз Рәйсә. Үз гаиләсендә яраткан кешесе Рафил Мөхәммәтшин белән 3 балага тормыш бүләк итеп, үрнәк әти-әни булып, яхшы гыйлемле, тәртипле, эшчән тәрбия биреп үстерделәр. Ирек, Илнар, Инсаф Мөхәммәтшиннар улларының шатлыклы гаилә тормышларына сыкланып, гел ярдәм итеп, яратышып, күңелле итеп, мул ризыклы өстәлләр әзерләп, җырлы, түгәрәк гаилә тормышларында шатланышып, рәхәтләнеп, коллаш җәеп яши, бар дөньяны яратып, сестричкабыз Рәйсә. Рәхмәт сиңа, сестричкабыз, барыбыз исеменнән. 5ле санында туып, гел дә шулай 5легә отличница булып, кояштай балкып, тирә-якны җылытып, муллыкта, рәхәттә, шатлыкта, гөрләшеп, ярату кочагында яшәгәнең өчен, родная ты наша, туган көнең, тормыш мизгелләрең һәр вакытта да мәңгелеккә, гел шатлыкларда, бәйрәмнәрдә яши синең Навика сестричкабыз Рәйсә. Кылган изгелекләреңнең кайтавазы итеп, барлык галәм киңлекләреннән, җирдән, кешеләрдән җыеп, кайтарабыз сиңа чиксез рәхмәтләрне, үзеңә бүләк итеп, җан тәнеңнең сәламәтлеген ныгытып, гел рәхәттә, шатлыкларда, сәламәтлекләрдә яшә, сестричка, түгәрәк гаиләңдә. Сестричкаң Рәүилә һәм безнең гаиләбез. Рауилдән дә сиңа, Рәйсә апай, зур рәхмәтләр. Киңәшләрең өчен рәхмәтләр. Мине караган өчен рәхмәт. Ә сиңа озын һәм бәхетле гомер телим.
Шатлыклы көннәр сиңа. Равилдән. Хәзер Минникаев Рөстәмнең котлаулары сиңа, Рәйсә апай. Кадерле һәм хөрмәтле Рәйсә апай, сине чын күңелдән, чын йөрәктән чыккан шушы изге хисләремә кушып, туган көнең белән тәбрик итәм. Сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлык телим. Син хөрмәтле якын әни дә, дәү әни дә, атын да, апа да, сеңел дә. Син эшкә дә батыр, сүзгә дә тапкыр, кыю һәм решительный. Син тормышны әйбәт алып бара торган хатын-кыз. Шулай жизни белән бергә рәхәтләнеп, мул тормышта, тынычлыкта балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, куанышып, шуларга рәхәт кенә алга таба тормыш итәргә язсын. Үзең сайлаган юлдан, тормыш юлыннан шулай бүгенгәчә барган кебек юл ярып, әйбәт кенә барырга язсын. Эшләгән изгелекләрең, яхшылыкларың үзеңә артыгы белән әйләнеп кайтып, тормышта үзеңә ярдәм булсын. Без сиңа бик рәхмәтле. Безнең семьядан әйтәм инде. Булганың өчен, барлыгың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Алга таба да рәхәт яшәргә язсын. Әйтәсе килгән теләкләр шул. Тагын бер кат туган көнең белән, Рәйсә апай. 5-нче гыйнвар көнне кадерле әниебез, дәвәниебез, яраткан тормыш иптәшем, якын туганыбыз, Киров өлкәсе Нократ Аланы шәһәрендә яшәүче, талантлы, уңган, һәр башлаган эшен җиренә җиткерүче, туган җанлы, гаилә җанлы, һәр кемнең йөрәгенә үтеп керердәй сүзләр таба белүче, Кояш татар җыры халык ансамблен оештыручы, аның җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мөхәммәтшина Рәйсә Миннебай кызының туган көне. Кадерлебез безнең туган көнең котлы булсын. Тормышыңның һәр мизгеле шатлыклардан торсын. Син яратуга, зур хөрмәткә лаек, дөньядагы иң изге теләкләр генә сиңа. Гомерең буйларына исәнлек бирсен Ходай. Тормыш иптәшең Рафил, улларың Ирек, Илнар, Инсаф, киленнәрең Лилия, Илгина, Алсу, оныкларың Илдан, Ратмир, Сафия, Әмир, Таир, туганнарың гаиләләре белән Камил, Рафик, Рәзилә, Рәвилә, Рөстәм котлый. Бәхетлеме син дип сорама, күзләремә карап аңларсың. Күзләр алар күңел көзгәсе, соравыңа җавап табарсың. Бәхетнең дә була төрлесе, алтынның да була көмеше. Без икебез инде бер бөтен, без икебез күптән бер кеше. Бәхетнең дә була төрлесе, алтынның да була көмеше. Без икебез инде бер бөтен, без икебез күптән бер кеше. Башларыңны салып иңемә, тының белән мине иркәлә. Чәчләреңне җилләр туздырасың, бу төш түгел иркәмен булсаң. Бәхетнең дә була төрлесе, алтынның да була көмеше.
Bağıma kilip sarılsın Yürek kıllarıma kağılsın Мәхәббәтле тормыш җырыннан моңа булып кына агылсын. Бәхетнең дә була төрлесе Алтынның да була көмеше Без икебез инде бер бөтен Без икебез күктән бер кеше Бәхетнең дә була төрлесе Алтынның да була көмеше Без икебез инде бер бөтен Без икебез күктән бер кеше Biz ikimiz inde bir bütün Biz ikimiz gökten bir kişi Biz ikimiz gökten bir kişi Рәхмәт сезгә, кадерле әтием, әнием, шушы якты дөньяга тудырып үстергәнегез өчен, үрнәк тәрбия биргәнегез өчен. Кадерләп үстергән, яшәргә көч биргән, әниемнең җылы кочагы. Кадерләп үстергән, яшәргә көч биргән, әти-әни гаилә учагы. Рәхмәт сезгә, әтием, әнием. Эй, сине кызым, күз нурым, яктыртасың дөньямны, алыс нурларга күмәсең сафландырып син аны. Дәү әнием, яктыртасың дөньямны, алыс нурларга күмәсең сафландырып син